Җәмгыятебездә тәртип сагында хукук саклау органнары хезмәткәрләре тора үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен алар күтәренке рухта каршы алды. Район башлыгы полиция хезмәткәрләре көне белән котлап, җиңел булмаган хезмәтләре өчен рәхмәтен белдерде. В районе мы говорим, важен каждый, благосостояние через труд, важен каждый, и, конечно, наша цель – создание хороших условий жизни для отдыха и работы наших жителей. Вместе с вами мы делаем одно дело. Поздравляю вас с праздником. Район эчке эшләр бүлегендә бүгенге көндә 106 хезмәткәр эшли, бүлек эшчәнлекне елдан-ел яхшырта бара. Эчке эшләр бүлеге барлык күрсәткечләр буенча үз төркемендә республикада беренче урында. Праздником подошли с отличным результатом. По итогам оперативно-служебной деятельности за 10 месяцев текущего года отдел занимает первое место. Понимаем, что это не конец отчетного периода, но мы приложим все усилия, чтобы 2024 год закрыть на передовых позициях. Бәйрәмдә хезмәткәрләр үзләренең авыр һәм зур әһәмияткә ия булган хезмәтләре өчен котлаулар һәм тәбрикләүләр алдылар. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.